Башкортостанда ер асты байлыктарын файдалану өлкәһендәге мәсьәләләр буенча кызу линия эшләй башлана. Шылтыратуларны республиканың табигатьтән файдалану һәм экология министрлыгының хезмәткәрләре кабул итә. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Республикаһы табигатьтән файдалану һәм экология министрлыгының бүлек итәкчесе Рөстәм Кәримов. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Рөстәм Камилович, шулай итеп, кызу линия ничек эшләй, нинди телефон хандары буенча шылтыратырга мөмкин? Безнең кызу линия 218-17-30 хандары буенча эшләй. Был кызу линияга тәүлек әйләнәһенә шылтыратып мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Был инде нинди мөрәҗәгать тәртип иткәндә, был тирә-якты мөхиткә бәйләмән төрле мөрәҗәгатьтә ебәрергә мөмкин. Әлбәттә, безнең белгечләр телефонда шалтыратуды алгас та ниндәй һорау икән язып алып безгә иткерәләр һуңнан. Әйтегез әле, бу шылтыратулар анониммы? Мына, әгәр дә без шылтыратуларда алганда, әлбәттә шылтыратып исем, фамилияны әйтергә мөмкин, телефон номердан калдырырга мөмкин. Шул кырыттан, әгәр дә без килгән обращениеләрдә карага икән, безнең монда 59-нчы федераль закон буенча эшләйбез. Бу закон об обращении граждан дип атала рус телендә. Һәм был закон буенча безнең һәрбер мөрәҗәгать итүче заявительләр алар уйларын танытырга тиештер, әлбәттә. Әгәр дә танытылмай икән, анонимлы булһа, был мөрәҗәгатьләргә җавап бирмәскә мөмкин. Шуны һәман аерма. Ягъни тикшерү башланган өчен хокук булу сорагы мотлак шылтыратусы үзен танытырга һәм хатта индидер. Монда ике төрле аерма бар. Әгәр дә шылтыратусы үзенең әйтәйек жалобаһын yetkерә икән, менә ошондый оешма, ошондый эшмәкәрлек апара, ул ошондый кагызларда буда дип әйтә икән, был оешмага тикшерү, күзәтү тикшерү эшләрен әйтәйек башлар өчен безгә 248-нче закон буенча эшләр кирәк. Был инде икенче закон, государственный контроль в Российской Федерации дип атала, кыскасы әйткәндә. Был закон буенча безнең һәрбер мөрәҗәгать итүче үзен танытырга тиеш. Беренчедән һәм был таныту тик телефондан звонить итеп кенә үзенең исем фамилиясын әйтү түгел, был кеше үзен асын барлыкта бар икән танытырга тиеш. Әгәр дә электрон рәвештә шалтырат үзенең мөрәҗәгатен ебәрә икән министерствога, был госуслугаша идентификация үтәргә тиеш. Әгәр дә идентификация үтмәһә, без монда тикшерүдә шул внеплановая проверканы прокуратурла согласовать итә алмаячакбыз. Был мотлак рәвештә шундый талаплары бар. Әгәр дә без мөрәҗәгать алдык икән, идентификация үтмәгән икән, закон буенча без был кешегә үзебез кешене табып, һорарга тиеш, үзеңне танытырга тиешең, таныткач кына без инде инициировать внеплановая проверканы. Шундый талаплар бар. Аңлашылды. Димәк, мотлак үзеңнең кемлегеңдә шәхесеңне танытырга тиешең, эш урыннан кулгага мөрәҗәгатьләр кабул ителгән өчен. Шулай да ниндәй эшмәкәрлек дип әйтәйек, ул бына ошо ер асты байлыктарын файдалануда законда бозу дип карарга мөмкин. Кайсы соракта шылтырата ала һәр кеше? Ер астын алганда, бүгенге көндә был инде закон о недрах буенча без эшләйбез был якта. Закон о недрах буенча, әгәр дә ер асты байлыктарын кулланалар икән, кулланыр өчен был әйтәйек эшкуарның яки оешманың кулында лицензия булырга тиеш. Монда әйтеп үтер кирәк, безнең лицензиялар олар региональный уровень була һәм федеральный уровень. Ягъни Башкортстан биргән һәм Россия биргән. Ике нигә бүленә. Ничек алар аерыла? Республика безнең бирә Комга, шул Балсыкка, Торф менә шулар, олар общераспространенный дип атала, киң таралган байлыктар, ер асты байлыктары. Инде алтын, көмеш, руда, тимер рудаһы, газ, нефть, алар бөтәһе федераль кармактан килә. Аермаһы регионального безнең министерство бирә, а федерального федеральное агентство миропользования бирә. Был инде федераль күләмгә кергән. Безнең республикала был федеральное агентствоның үзенең бер бүлеге эшләп килә. Отдел по республике Башкортстан дип атала инде рус әйткәндә. Шуннан аерыла. Һәм дә инде икенче аерма бар. Кем был лицензияны бирү генә җитмәй, ул үзенең бөтен куелган талапларын үтәргә тиеш бит инде лицензия. Лицензия ул теге әйтәйек, бланкта бирелгән генә бер кыягыз түгел, аның үзенең еще талаптары бар. Лицензияга әгәр дә һин ер астын сукырга теләсәң икән, һин проект эшләргә тиешең, һин ердә оформлять итәргә тиешең, договор низамәтигә тәгенде. Һәм башка аның әйтәйек талаплары берәү түгел, анда күп.
отчетлар бирергә тиеш, налоглар түләнергә тиеш, һәм башка талапларын үтәгәс кенә, әгәр дә бөтә кирәкле талаплар үтәлде икән, шуннан гына бу ниде җир астыннан кулланырга мөмкин. Лицензияны алганда тагын үтеп китәргәрәк. Лицензиялар төрлесе була. Целевое назначение аэроларның. Бар геологическое изучение, өйрәнү өчен, разведка бар, добыча бар. Лицензиялар булырга үсүһелә була, изучение разведки и добычи, яки бергенә булу мөмкин. Нимә мән аерла? Геологическое изучение был җир астыннан әйтәйек, өстен генә әйтәйек разведка үткәрү дип атала инде. Астын өскә әйләндермәләр бер хезмәт икән. Әйләндергә тиеш түгелдер. Бу яки скважиналар гына сукыйлар да, бунда нимә бар икәнне билдәләргә тиешләр. Разведка бу уже әйдәрәк киңрәк әйтәйек понятие инде. Разведканы үткәрләр дә, монда уже бу участокта нимә бар икән билдәләйләр һәм билдәлегәс хөкүмәткә баланса куялар. Разведканың һөдемтәһе шул. Инде добыча. Унда ала барыбер карьера эшләй башлай, актара башламайлар разведка вакытында. Һәрбер этапта үзенең проектлары булырга тиеш. Менә геологик изучениене башлар өчен проект геологик изучение булырга тиеш. Бу проект менә безнең әлеге көндә Казанда үтә, экспертиза алынырга тиеш. Шулар гына булгас, шуннан инде безнең битендә нинди җир менән кулланһаң да, кайда җирдә астын өскә әйләндерһәң дә, шул геологик изучение әгәр дә бурит иткәндә теге скважиналар кала. Бу скважиналарда бит артыннан калдырырга тиеш түгел, сокыр килеш, тишек килеш. Аларды безнең шул правила рекультивации бар, бул инде Россия правительствосыннан билдәләнгән постановление буенча 8-нче аның правилалары буенча рекультивация эшләнергә тиеш. Шундый ничек тә булса ла, җир астыннан куллана икән, һин һәрбер этапта проектын булырга тиеш, һәрбер этапта һин үзеңнең артыңдан яуаплылык булырга тиеш. Әмма кая вакытта бу яуаплылыкты бу кагыйдәләрдә талапларда үтәмәйләр. Күренештә менә республикага алганда безнең лицензиятлар, моны минең аңлавым буенча, минең күрүем буенча, лицензияны алалар да, улар бәлки белмәйләрдер. Алар бүген лицензияны алды, иртәгә килеп сукыйлар ахыры. Мин шулай дип уйлыйм. Ничек нимәгә лицензия алганнарын белмәйләр? Бәлки белмәйләрдер дә. Бәлки белмәмешкә һалышалар да. Бына һез республиканың лицензия бирүче органнары, ул федераль лицензия буенча эшләгән оешмаларда тикшерә аласызмы? Һезнең унда хукугыгыз бармы? Моны юк, монда шуңа бүленеп килә. Әгәр дә без шул күзәтү эшләрен алганда ла, бу геологик надзор менән килә инде. Региональный бар надзор, безнең министерство үзе безнең лицензиятларны тикшерә, һәм федеральный бар. Федеральныйга кергәндә бу инде Росприроднадзорның карамагына керә. Бу региональный алтын сукырга бирелгән лицензиялар, ул безнең региональный республиканың республикасы органнарының предмет контролена кермәй, шуңа күрә бездән дә керә алмыйбыз, дөресен әйткәндә. Ведомство ара комиссия булдырылды. Уның нисек һуң? Бармы бындай вәкаләтләре карау? Безнең ведомство ара, бу инде без бу ведомствога шулык федеральный органнарда битәһендә индердек битендә һәрберһе бар, һәм без, например, бер лицензиятта алабыз да, һәм бу лицензиатка әйтәйек чек-листларны төзибез. Бу һәрбер шулык федеральный агентство недропользования Росприроднадзордан, безнең урман хуҗалыгыннан әйтәйек министерствоһынан, муниципалитеттан әйтәйек районнардан һәрбердән мәгълүматларны алабыз да, лицензияның бармы, проект эшләнгәнме, аренда җирдә оформлять ителгәнме, һәм башка һорауларда без шунда тутырып туплайбыз да, шуннан әйтәйек анализ эшләйбез. Менә әлеге көндә шул эш менән әйтәйек эш башкарабыз. Һәм моңнан һөдемтәлә без инде ниндәй хокук булдырып тапһак, шуларны алып аерымса гына шулык федераль органнарга без аны җибәрә алабыз. Шулык федераль агентство недропользованиягә әйтә алабыз. Менә без үзебез тикшердек. Шундай менә кагыйд базалар таптык. Хәзер инде лицензиятыгызга үзегезнең карарыгызны, менә федераль агентство нимә эшләй ала ул? Менә һәр җибәрдегез, әле күпме мөрәҗәгать ибәрдегез? Хокук бозулар теркәлгән, закон бозулар, оешмалар теркәлгән. Шул МВКны алган сактала, безнең битендә МВКның һөдемтәһе нимәле? Әгәр дә менә Әбьялил һәм Баймак районнарында Файзулская площадь дигән участок барны, Евразийская горная компания, алардан монда инде бу компания үзе алганда әйтәйек җир асты казылман, тотынманы, эшләре башламаны. Әлбәттә, әмма ләкин бу якта теге протестный активист самак килеп сыга башлагас, уже инде федераль агентствога мөрәҗәгать итеп,
был компаниямен һөйләшеп, ике ара килешүгә килеп, балар лицензияны үзләре баш тартты дип әйтәктә була. Менә бу бер һөҗүмтә дип әйтәңдә була. Шуның монда битендә биттеге тикшерү эшләре алып барманык, уйлап караганда. Ну, һөҗүмтәһе бар. Шулай күрәттә. Туктатылган эшмәкәрлек тимәк бар. Туктатылган эшмәкәрлек бар әлбәттә. Шуның әгәр дә без шул учаларын алганда, шул бөтә республикага билдәле Альтинвест компанияһы, ул 15 ел буе был районда эш алып барган. Буның лицензияһы кулында бар, проектлары юк, ердә алар оформлять итмәгәннәр. Шул килеш нисектер 15 ел буе эшләп килгән. Монда инде мин бәлки шул күзәтү эшләре бигүк әйбәт алып барылмаганга ошоге барлыкка килгән. Бөтен төрле һүз юк. Без үзебезнең лицензиятларда һәр ел һайын отчетлар килгәнме, килмәһә инде ягъни нисек килеп сыга. Балсык, ком сыгаручлар ентекле тикшерелә, ер асты байлыгын, кыйммәтле руда сыгаручлар бәлки тикшереләдер. Мин теге мондый гына һөҗүмтәгә әйтә алмыйм. Ләкин закон бу сыраклары табыла. Отдельно бер примерда күреп мин әйтә алам. Моны 15 ел буе эшләп килгән бит инде сектор. Ул бит бүгенге көнгә хәтле весында ерде сукып алган теге ер асты байлыктарын. Шул көрәттән проектлары кулында булмаган, ерде оформлять итмәгән, значит тикшермәгәннәр аны. Һәм тагы да бындай закон бозган оешмаларның күпселеге республика башлыгы Ради Хәбиров әйтүенчә, улар Башкортстанда теркәлмәгән. Шул күчәләр районын алганда яртыһынан күбрәге дип әйтәңдә була. Бу инде күрше субъектлардагы икенче вообще субъектта теркәлгән оешмалар бар. Бындай оешмалар яуаплылыкка тарттырылыр дигән ышаныстабыз. Шулай итеп, һезгә касан һәм нисек шылтыратырга мөмкин? Тагы бер тапкыр кылу линияның телефон номерларын искә төшерәйек. Булай дип тә әйтермен. Әгәр дә безнең мөрәҗәгать итәргә теләүчеләр бар икән, министерство, минең исем, фамилия аша, сайт аша, минең номерда тагы була. Миңа әгәр дә мөрәҗәгать итәләр, без бергәләп тә шул ук гаражларда язырга мин ярдәм да итеп йөрә алсакмын. Но консультировать итеп була бит инде шулай күрәттә. Дөрес язырга, кайда язырга, яки безгә ибәрһәләр, без аны кайда кирәк шунда ибәрсәк, без үзебез контрольгә куеп. Шуңа күрә, әгәр дә мондай осрактар бар икән, кагыйдә бозулу осрактары кемдер тергә икән, мөрәҗәгать итегез, без ярдәм итәбез, без һәрвакыт асыкбыз. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Уңышлар теләйбез шәһәрдә. Хөрмәтле тамашачылар, программабызның кунагы Башкортстан Республикасының табигатьтән файдалану һәм экология министрлыгының бүлек итәкчесе Рөстәм Кәримов булды. Без уның белән ер асты байлыктарын файдалану өлкәсендәге мәсьәләләр буенча эшләгән кызу линия турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.